Хайырлы ерте Татарстан дәүләт телевидениесінің милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Цифрлаштыру елының масштаблы бурычлары илнең меңләгән кеше торак пунктларында тиздән интернет шелтәренә тоташа. Татарстанны дөнья танып белә Казан Федераль университетының астрономик обсерваторияләре комплексы ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелде. Алабугада көтеп алынган вакыйга яңа заманча автостанция ачылды. Узган ел уймаклары буенча Татарстан Идел буенда теркәлгән никахлар саны һәм балалар туу буенча абсолют лидер. Бу хакта министрлар кабинетының ЗАГС идарәсе коллегиясендә сөйләделәр. Икенче ел балигъ булмаган балалар булган гаиләләрдә аерылышулар кими. Булар барысы да республика һәм ЗАГС район советларының зур командасы эшенең нәтиҗәсе. Алар фәнни җәмәгатьчелек, юстиция органнары, социаль хезмәтләр белән тыгыз элемтәдә эшли. Бу хакта коллегия утырышында чыгышта ясадылар. ЗАГС идарәсе һәм архив эше буенча дәүләт комитеты бер гасырлык гражданлык хәле актларын саклауга тапшыру турында килешү имзалады. Парламент рәисе ЗАГС системасы хезмәткәрләре өчен стратегик бурычларның берсе җәмгыятьтә гаилә статусын һәм абруен күтәрү дип саный. Шулай ук Фәрит Мөхәммәтшин никахны теркәү онлайн режимда түгел, тантаналы вакыйга булырга тиеш дип саный. Бердәм Россия партиясе Татарстанда цифрлаштыру елына лаеклы рәвештә керде. Партиянең Татарстандагы бүлеге илдә беренчеләрдән булып онлайн конференцияләр уздыра. Электрон документлар әйләнешен, мобиль кушымталарны куллана башлады. Әлеге һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә сүзне коллегам Алия Галиуллинага бирәм. Эксперт советлары бу чакырылышта парламент эшенең нәтиҗәле яңалыкларының берсе булды. Мондый советлар парламентның һәр комитетында эшли башлады. Аларны тиешле юнәлештә озак һәм нәтиҗәле эшләгән тәҗрибәле белгечләр җитәкли. Узган атнада Фәрит Мөхәммәтшин эксперт советлары рәисләре белән очрашты. Эксперт советлары дәүләт советының барлык комитетларында да булдырылган. Алар составында төбәк һәм муниципаль хакимият вәкилләре, җәмәгатьчеләр, хокук белгечләре һәм галимнәр. Бу закон проектын беренче укылышка тәкъдим итү мөмкинлеген бирә. Валентина Липужина икенче чакырылышта дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты каршындагы эксперт советін җитәкли. Накопили определенный опыт работы, хотя эта работа достаточно непростая, потому что, во-первых, это общественная работа, во-вторых, все члены экспертного совета, люди занятые, люди, которые имеют очень хороший опыт работы. Валентина Липужина бу утырышта да профильле тема буенча экспертларның позициясын белдерде. Якын арада ачык хакимият турындагы законны кабул итү мөһим. Дәүләт думасында җирле үзидарәне оештыруның гомуми принциплары турындагы закон проекты хакында актив фикер алыштылар. Валентина Липужина фикеренчә республикада җирле үзидарә системасы бик нәтиҗәле, оешкан һәм халык арасында абруйлы. Федераль закон проекты беренче укылышта кабул ителде. Экспертлар советының киләсе утырышларында барлык тәкъдимнәрне, шул исәптән урыннардан кергән тәкъдимнәрне тикшерү планлаштырыла. Кешеләргә иң якын хакимият буларак җирле үзидарә нәтиҗәләре эшләргә тиеш дип саный дәүләт советы рәисе. Җәмгыятьтә әлеге документ проектына карата сораулар күп. Без шулай ук үз тәкъдимнәребезне әзерлибез. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, закон чыгару процессы экспертлар белән бәйләнештән башка мөмкин түгел. 5нче чакырылыш дәүләт советы эшчәнлегендә беренче тапкыр оештырылган эксперт советлары закон чыгару инициативалары буенча фикер алышу нәтиҗәле мәйданчык булды. Я не раз выражал недовольство тем, что не всегда, нерегулярно проводятся заседания экспертных советов. Это должно быть обязательное явление перед началом работы предстоящего заседания комитета профильного, который вы представляете, с последующим участием на заседании Государственного совета. Закон проектларын анализлауда киләчәктә эш күп әле. Быелның мартында Казанда Идел буе закон чыгаручылар ассоциациясе утырышын үткәрү планлаштырыла. Каты коммуналь калдыклар белән эш итү өлкәсендәге реформада төп темаларның берсе. Фәрит Мөхәммәтшин экспертлар советы әгъзаларын әлеге мәсьәлә буенча фикер алышуга кушылырга чакырды. Гомумән алганда парламент җитәкчесе комитетлар эшенә күбрәк практикларны җәлеп итәргә, шулай ук комитетның көн тәртибе буенча гына түгел, кискен темалар буенча түгәрәк өстәл форматында утырышлар үткәрүне активлаштырырга өндәде.
Бердәм Россия партиясы Татарстанда цифрлаштыру елына лайыклы рәвештә кирде. Партияның Татарстандагы бүлеге илдә беренчеләрдән булып онлайн конференциялар уздыра. Электрон документлар әйләнешен мобиль кушымталарны куллана башлады. Бу хакта партияның төбәк бүлеге лидеры Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россия хисап сайлау конференциясында белдерде. Парламент рәисе фикеренчә, шулай да цифрлы коммуникациялар әлегә кешеләр белән турыдан-туры аралашуны тулысынча алыштыра алмый. Иң мөһим бурычларның берсе Думаның сайлау кампаниясе барышында сайлаучылардан кергән наказларны үтәү. Конференцияда Генераль совет секретаре Андрей Турчак, партияның Югары советы бюросы әгъзасы Рөстәм Миңнеханов катнашты. Татарстан президенты ассызыклаганча, Бердәм Россияның төп максаты халык программасының барлык йөкләмәләрен үтәү. Республика өчен алар өстенлекле бурычлар. В этих целях в республике эффективно реализуются многие социальные проекты и программы, направленные на строительство комфортного жилья и капитальный ремонт жилого фонда, открытие новых школ и детских садов, объектов культуры и спорта, оснащение больниц новым оборудованием и модернизация первичного звена, строительство дорог и ремонт, благоустройство парков, скверов и дворов. Предела для совершенствования нет. Да, высокую оценку получили, но у нас впереди непростые новые задачи. И мы готовы к тому, чтобы их решать вместе с властями нашей республики. Башта Фәрит Мөхәммәтшин һәм Андрей Турчак Бердәм Россияның цифрлы компетенцияларын үстерү үзәге эше белән таныштылар. Проектның төп максаты Бердәм Россияның төбәк һәм җирле башкарма комитетлары хезмәткәрләренә цифрлаштыру нигезендә үзләренең һөнәри күнекмәләрен үстерергә ярдәм итү. Шулай ук Фәрит Мөхәммәтшин һәм Андрей Турчак Башкаланың 131 номерлы лицейында булдылар. Татарстанның иң яхшы уку йортларының берсе мәктәпләренә капиталь ремонт федераль программасына кертелгән. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Ана капиталы суммасы артты. Бүгеннән Россиядә бала туу буенча түләүләр күләме үзгәрә. Аны инфляция дәрәҗәсеннән чыгып индексацияләделәр. Әйтик, беренче бала туган өчен түләү хәзер 524 мең сумнан артык, икенчесенеке 693 мең сум. Беренче балага ана капиталы алган гаиләгә 168 мең 616 сум өстәмә түләнә. Бу акчаларны нинди максатларга тоту мөмкинлеге исемлеге үзгәрешсез калды. Ана капиталын торак шартларын яхшыртуга, балаларны укытуга, ананың тупланма пенсиясенә, 3 яшькә кадәрге балага ай сайын бирелә торган түләүләр, инвалид балаларны адаптацияләү һәм социальләштерү өчен товарлар алуга тотарга мөмкин. Татарстанда яшьләргә психологик ярдәм күрсәтүнең цифрлаштырылган сервисын эшлиләр. Бу хакта Яшьләр министрлыгының йомаклау коллегиясендә хәбәр иттеләр. Яшүсмерләр арасында иң кискен проблемалар: үзеңә ышанмау, яклый алмау, эмоциональ төшенкелек, гаиләдәге проблемалар. Татарстанның 30 районында психологлар тарафыннан квалификацияле ярдәм алу мөмкинлеге юк. Бу проблеманы яңа сервис булдыру белән хәл итәргә җыеналар. Шулай итеп, психолог ярдәмне һәр кемгә алу мөмкинлеге булдырыла. Быел яшьләргә психолог педагогик ярдәм күрсәтү буенча 15 үзәкне дә яңартырга планлаштыралар. Моның өчен 300 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Шулай ук яшүсмерләргә лагерьларда да ярдәм итәләр. Башка темаларга күчәбез. Теләгән дәрәҗәгә якынаю, керү өчен документлар җыю тәмамланды. Казан Федераль университетының астрономик обсерваторияләре комплексы ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелде. Объектлар белән танышу өчен республикада консультация төркеме килүен көтәләр. 1 февральгә кадәр 5 томлык хезмәт, номинацион досье дип аталган хезмәт Париждагы ЮНЕСКО штаб фатирына тапшырылачак дип көтелә. Һәм комитетның 45-нче юбилей сессиясен көтәчәкләр. Ул нәкъ менә Казанда узачак. Анда гаризаны карау нәтиҗәләре турында игълан ителә. Инде хәзер үк кадерле исемлектә Казан Кремле, Бөек Болгар һәм Зия утрау шәһәрчегенең Успение соборы. Алабуга халкы өчен көтеп алынган вакыйга: шәһәрдә ниһаять автостанция эшли башлады. Элек шәһәр халкына автобусларны М7 трассасында көтәргә туры килде. Пассажирларга нинди уңайлыклар артты? Бу хакта киләсе репортажда. Берничә ел көткәннән соң яңа автостанциядән беренче автобус Чаллыга юл тотты. Алабуга халкына электрассада транспорт көтеп торырга туры килгән. Бу бина барлыкка килү белән без район эчендәге һәм шәһәрара автобусларны да бергә туплый алдык. Чаллы, Казан, Ижевский, Әлмәт маршрутлары бар. Авыллардан килүчеләргә транзит автобусларны көтеп тору мөмкинлеге барлыкка килде. Автостанциядә пассажирларга уңайлыклар тудырылды.
2018 елга кадәр биредә иске автостанция эшләгән, аны тотуга акча җитмәгәнлектән ябарга мәҗбүр булганнар. 4 ел көткәннән соң муниципалитет Чапаев урамындагы бинаны сатып алган. Ожидает централизация общественного. Киләчәктә республика буенча тулайым алганда җәмәгать транспортының үзәкләшүе көтелә. Шуңа күрә безнең барлык автобусларда исәпкә алына. Транзит автобусларда Алабуга аша уза. Билгеле бер график булдырыла. Барысы да пассажирларга күбрәк уңайлыклар тудыру өчен эшләнә. Яңа автостанциядан шәһәр ара, район ара һәм транзит рейслары йөри. Көтү залында уңайлыклар тудырылган. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр ихтыяҗлары да исәпкә алынган. Пандус урнаштырылган, заманча санитария узелы көйләнгән. Бераздан ана һәм бала бүлмәсен җиһазларга вәгъдә итәләр. Видео күзәтү һәм сак сигнализациясе системалары куела. Ну, здесь все красиво, удобно. Можно посидеть, подождать, кофе попить. Автобусы для нас это очень важно, потому что сельское население тоже и Лабуга постоянно едет, кто в больницу, кто по магазинам, кто какие другие учреждения, социальные, там МФЦ. Яңа объектка машина йөртүчеләр дә шат. Сейчас автостабильная. Элек билгесезлек бик күп иде. Хәзер һәркем графикны, вакытны алдан белә. Пассажирларга бик җайлы. Пассажирлар онлайн режимдагы графикны киләчәктә сайт аша күзәтә ала. Ул тиздән барлыкка килә. Әлегә касса янындагы мәгълүмат таблосы булыша. Автостанция ял көннәрсез эшли. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Интернет һәркемгә барып җитәчәк. 4G шелтәре ел ахырына кадәр яңа кече торак пунктларына тоташырга тиеш. Аларның исемлеге дәүләт хезмәтләре порталында урнаштырылды. Исемлек тавыш бирүдә катнашучылар сайлавы нигезендә төзелгән. Цифрлаштыру министрлыгының цифрлы икътисад илкүләм программасы буенча 2030 елга кадәр Россиядәге 24 мең кече торак пунктын элемтә белән тәэмин итү каралган. Татарстанда быел 4G элемтә шелтәре 100дән алып 500 кадәр кешесе булган 61 торак пунктта барлыкка килер дип көтелә. Ялгыз пенсионерлар пандемия вакытында ярдәмчесез калмый. Бөтен Россия халык фронты активистлары һәм волонтерлары ялгыз картларга азык-төлек, дарулар илтеп бирәләр. Йыгыш эләктерү куркынычы зур. Шуңа күрә өлкән яшьтәгеләрнең байтагына хәтта өйдән кибет яки даруханәгә баруы да проблема. Монда да волонтерлар ярдәмгә килә. Камилә Әлмөхәммәтова 2020 елдан бирле үз теләге белән эшли. Студент тормышын волонтерлык эшчәнлеге белән бергә алып бара. Өлкән яшьтәге кешеләрнең кат-кат әйтелгән рәхмәт сүзләрен ишетүе рәхәт ди. Иншалла кызы бер атна эчендә берничә заявканы үтәргә өлгерә. Началось все с работы в волонтерском. Барысы да пандемия вакытында волонтерлар штабында эшләүдән башланды. Яңа гаризалардан тыш без шифлыкка алынган әби-бабайларга да ярдәм итәбез. Волонтерларга заявка килгәч, алар азык-төлек һәм медикаментлар исемлеген җыялар, кирәкле әйберне сатып алалар, тиешле адрес буенча китерәләр. Фатирга үтеп кермиләр, пакетларны бусагадан гына тапшыралар. Я не чувствую себя брошенной и покинутой. Мин үземне игътибардан читтә калдым дип әйтә алмыйм. Аларга зур рәхмәт. Миңа да азык-төлек сатып алалар, китереп бирәләр. Барысын да бушка эшлиләр. Шундый яшь ярдәмчел кешеләрнең безнең шәһәрдә булуына бик шатмын. Волонтерлар өлкәннәргә берничә ел булыша. Бу ярдәмне оештыру фикере кешеләрне үз изоляциягә җибәргәч барлыкка килгән. Пенсионерлар әле дә активистларга бик түләп мөрәҗәгать итә. Карантиннан соң бездә шифлыкка алынган әби-бабайлардан һәм шулай ук физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрдән гаризалар җитәрлек булды. Алар теләсә кайсы вакытта ярдәм сорап мөрәҗәгать итә ала һәм без хәлдән килгәнчә ярдәм итәбез. Бөтен Россия халык фронтының әлеге акциясендә Чаллыдан 20-гә якын яшь волонтер катнаша. Республикада соңгы 2 елда волонтерлар 4 меңнән артык пенсионерга азык-төлек һәм медикаментлар китергән. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Алдагы минутларда. Елгалар чисталыгын кыштан ук кайгырталар. Буа районында Зия елгасы кушылдыкларын төзекләндерәләр. Очучы робот техникасын игәрләүчеләр, төбәгара чемпионатта җиңүчеләр һөнәр осталыкларының милли җыелма командасына чакырыла. Яшелүзәндәге 3нче гимназиядә үз халкын данга күмгән татарлар дигән Бөтен Россия төбәгара фәнни-гамәли конференциясе узды. Алдагы темаларга күчәбез.
Казан мәгълүмати технологиялар һәм техникумында ұшушы робот техникасы буенча беренче чемпионат узды. Катнашучылар алдына роботларны һавага күтәрү һәм хәрәкәт итүче платформага, коптерларга утырту бурычы куелды. Бу яңа компетенцияле. Шулай да иң кирәклесе җиңүчеләрне WorldSkills милли җыелма командасына чакыралар. Сәләтле һәм талантлы балаларга яңа мөмкинлекләр. Киләчәккә сәяхәт. Яшь оста программистлар гадәти булмаган ярышта катнаша. IT белемнәрен күрсәтәләр. Бу очракта оча торган робот техникасын сынап карыйлар. Татарстанның төбәк чемпионатына оча торган робот техникасы компетенциясе буенча төрле уку йортларыннан 16 яшьтән алып 22 яшькә кадәр 5 оста катнаша. Егор мәсәлән Иннополистан килгән. В целом достаточно интересная робототехника. Гомумән алганда миңа бөтен төр техника, машина төзелеше дә, ракеталар да шактый кызыклы. Ә хәзерге вакытта программалаштыру барлык технологияларның үсеш үзәгендә булырга мөмкин булган шактый уңайлы алымнарның берсе. 12 яшьлек Булат та үзен сынап карый. Очучы робот техникасы белән оста эш итә инде. Ул безгә махсус күзлекләр белән идарә ителә торган аппарат турында сөйләде. Аларда дрон хәрәкәтен күзәтеп була икән. Моның белән идарә итү бик авыр, чөнки теләсә нинди хәрәкәт ясап ялгышырга мөмкин. Коптерда тиешсез урынга очу куркынышы бар. Конкурсның 3 көнендә берничә модульны сыйлар. Һәрберсе өчен баллар исәпләнә. Беренче, икенче, өченче урыннар билгеләнә. Җиңү яулаган кеше икенче этапка, бөтен Россия этабына бара. Анда башка шәһәрләрнең иң көчле IT осталары белән бергә ярыша. Оча торган робот техникасы программистларның мавыгуы гына түгел. Бу төрле өлкәләрне үстерүдә беренче адымнарда. Алия Галиуллина и Кислицына, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Сәләтле һәм талантлы балаларга яңа мөмкинлекләр. Кырымда быелгы җәйдә Татарстан балалары өчен лагерь ачыла. Анда бер сменада 240 баланы кабул итәләр. Аларның берсе цифрлы технологияләргә багышланган профильле булачак. Елга үзәнлекләрен төзекләндерүдә күләмле эшләр. Буа районында Зөя елгасы кушылдыкларын тәртипкә китерәләр. Ярларны агачлардан чистарталар, чишмәләрне, кече инешләрне тирәнәйтәләр. Ни өчен бу эшкә кыш көне алынганнар? Хәбәрчебез белеште. 4 кешелек бригада кышкы төзекләндерү эшләренә яңа ел алдыннан керешкән. Эш әле дә дәвам итә. Кышын эшләргә җайлы. Эссе дә чибен-чирки дә юк дип шаярталар үзләре. Кыска көннәрдә дә 30-40 кубометр агач кисергә өлгерәләр. 25 декабрь. Агачларны кисү, төзекләндерү эшләренә 25 декабрьдә керешкән идек. Хәзерге салкында агачлар яхшы киселә, күп эш башкардык. Тәртипкә китерелгән территориялар чистарып, матурайып кала. Аннан карт биек агачларны җиргә авып, чиреп ятулары да ихтимал. Агачлыкта күп еллык чүп-чар да җыелган. Алар су запасларын каплыйлар, шишмә, инеш агышына тоткарлык ясыйлар. Ну, то, что вот начали убираться все весь. Инешләрнең яр буйларын төзекләндерү бик кирәкле, яхшы эш. Кайбер урыннарны артык агачлар баскан, сулуклар янына бара торган түгел иде. Иделне сауктыру федераль программасы буенча 3 километр озынлыктагы исемсез елганы чистартуны узган җәйдә үк башлаганнар. Аның ярларын Карлы елгасыннан алып Гагарин урамына кадәр төзекләндерүдә эшнең зур өлеше башкарылган. Сейчас начали расчистку реки с озера на переулке. Хәзер төзүчеләр тыкыргындагы күлдә чистартыла. Аннан Ефремовкага кадәр барып җитәбез. Шуннан соң Люксембург, Космонский урамнарына кадәрге зонада инеше чистарту күздә тотыла. Шүпләрне арындыру эшнең төп өлеше түгел әле. Төп максат эскаваторлар ярдәмендә елганы тирәнәйтү юлы белән торак территорияләрендәге артык суларны агызуга ирешү. Әмма кайбер проблемалар да бар. Через объездную дорогу мы Әйләнгеч юл аша элек салынган су агызу турбасын сүттеләр. Шуңа күрә елгада су кимеми. Язын бу урыннарны су басу куркынычы зур. Без хәзер бу проблема өстендә дә эшлибез. Елгаларны чистартуга узган ел 1 миллион сум тотылган. Быел 15 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Эш барышында елга үзенең урыны белән турайталар, ярларны ныгыталар. Елганы төзекләндерүннән быелгы җәйдә төгәлләргә ниятлиләр. Искәндәр Гыймалдинов, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыйров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Февраль шаңғы спорты белән шөгыльләнүчеләргә иң кулай ай. Көннәрдә җылытуга таба бара. Тик Түбәнкамда яшәүчеләргә шаңгыда шу мөмкинлекләре шикле. Якындагы шаңгы юлларына кар көтләрен ташыйлар. Бу өлкән яшьтәгеләргә кыенлыклар тудыра. Шаңгы трассаларына юлны кемнәр яба? Проблема белән без дә кызыксындык. Һәр атна сайын эшчеләр шәһәрдән тонналаган карны полигонга ташыйлар. Кар көртләре тиздән биредәге шаңгы юлларында каплар инде дип борчыла. Көн сайын шаңгыда шуучы Светлана Акимова.
было 4 лыжни. Бызовская, Шениковская, Химиковская. И осталась только одна. Бызов, Шеншилар, Химиклар урамнары янәшәсендә бер генә чаңгы трассасы калып бара. Бөтен җиргә кар ташлыйлар. Мин бульдозерчы янына килеп, бу урыннан карны төрттөрүен сорадым. Монда чаңгыда шуарга теләүчеләр күп. Кар күп, өлкән яшьтәгеләргә урманга кадәр барып җитүе кыен. Яшьләр әле үзләренә юл сала алса, өлкәннәргә бу чын сынау. Дальше уже пройти с лыжами нереально, потому что... Лентаны узгач, алга табада чаңгыда шуы кыенлаша, чөнки кар көртләре күп. Безгә өлкәннәргә авырга туры килә. Бу урын чаңгычылар арасында популяр. Шуңа да карамастан анда ел сайын кар китереп түгәләр. Нам, конечно, грустно от этого. Безнең әлбәттә бу хәлләргә эшебез пыша. Кар көртләрен йырып узарга туры килә. Тракторчыдан юл калдыруын сорадым. Тик икенче көнне кабат бу урынга кар китереп ташлаганнар. Чаңгыда йөрергә яратучылар кар көртләрен башка җиргә ташуларын сорап тора коммуналь хуҗалыгы идарәчеләренә дә мөрәҗәгать иткәннәр. Үтенечләрен исәпкә алып, хәлне төзәтергә вәгъдә иткәннәр. Тик бу урынга карны төрле предприятиеләрдән китереп ташлыйлар. Чаңгычыларның гызырына алар да игътибар итсеннәр иде. Искәндәр Гыймалдинов, Светлана Шумкова, Максим Липин, Татарстан ялыклары, Түбән Кама. Татарстанда быел гарәп графиксындагы текстларны күчерү өчен автоматлаштырырга телиләр. Аларның күпчелек өлеше метрика кенәгәләре, генеалогик тикшерүләрнең нигезе. Аларны уку һәм күчерү кулдан эшләнә. Бик күп вакытны сорый һәм чыгымлы. Дәүләт комитеты гамәлгә ашырга планлаштырган гарәп графиксындагы кулъязма текстларны тану һәм күчерү проекты әлеге эшне автоматлаштырырга мөмкинлек бирә. Танырга һәм күчергә кирәкле битләрнең күләме 7 миллион 514 меңнән артыграк. Булар Дәүләт архивы, ЗАГС, Татарстан фәннәр академиясе документлары. Документлар Казан федераль университетында да бар. Проектның бәясе 24 миллион сум белән бәяләнә. Фәнни-гамәли конференция югары уку йортларында гына түгел, мәктәп кысаларында да Россия күләмендә үткәрелә торган чарга әверелде. Яшел-Үзән шәһәренең 3-нче гимназиясендә үз халкын данга күмгән татарлар дигән 7-нче Бөтен Россия төбәк-ара фәнни-гамәли конференция узды. Конференция эшендә Ләлә Зәйнуллина да катнашты. Бүгенге конференциянең максаты күренекле татарлар иҗатын мирасын өйрәнү. Бу белем йортында яшь буынны тарихыбызга ихтирамлы итеп тәрбияләргә тырышалар. Мәктәп эчендә эшләп килгән музейлар берничә чорны күз алдына китерергә мөмкинлек бирә. Әлеге белем йорты Россиядә ел мәктәбе бәйгесе лауреаты, Мәгариф ил күләм проекты җиңүчесе, Татарстанның иң яхшы мәктәпләре конкурсы лауреаты. Бүгенге конференцияда без бүген беренче секцияда эшләдек. Монда безнең балалар үзләре язган шигырьләр белән һәм үземнең туганым белән горурланам дигән без менә шундый чыгышлар ишеттек. Бигрәк тә балалар үзләренең менә туганнары арасыннан шундый тикшеренү эшләре алып барып, менә алар бүгенге конференциядә чыгыш ясады, бик сокландык. Быелгы конференцияга укучылардан 200 иҗади хезмәт тәкъдим ителгән. Эшләр читтән торып та бәяләнгән. Катнашучыларның географиясе ел сайын киңәя. Пенза, Пермь, Түбән Тагил шәһәрләреннән, Чуваш республикасыннан, Удмуртиядан, Саха-Якутия республикасыннан, Казанның Адымнар күптелле мәктәбеннән укучылар һәм педагоглар бар. Әмма илдәге вазгыять сәбәпле конференцияга алар Zoom платформасы аша онлайн кушылды. Бүгенге конференцияның ачу тантанасында да без бүген Саха-Якутиядан сәламләү алдык. Түбән Новгород шәһәреннән, Саранск шәһәреннән без бүген сәламләүләр ишеттек һәм алар инде шушы конференцияның күләме турында үзләренең шушында катнашуларына бик шат. Монда безнең татар теле, рус теле, тарих укытучылары катнаша. Без үзебез дә бик сокланабыз. Менә шушы конференцияны зур күләмдә уздырганда безнең катнашучылар елдан ел зур бәя бирүләренә безнең иң беренче булышчыбыз конференцияларны оештыруда безнең инде Мәгариф һәм фән институтының милли мәгариф бүлеге. Без берлектә менә шушы конференцияларны бергә оештырып уздырабыз. Яшел-Үзән районы мәктәпләреннән берничә ел рәттән катнашучылар да бар. Мин үзебезнең мәктәп ничек төзелгәнен ачыкладым. Ул мәктәптә барлыгы 442 укучы була. Ул бу мәктәпне 1934 елда салдыра.
Анда бик күп шәхесләр укыган була. Һәр нигезнең, һәр авылның, һәр каланың үткәне бар. Гыйбрәт алырлык мирасның калганы бар, киткәне бар. Горур сүз әйт, сорасалар, ни кавемнән, нинди җирдән, киләчәккә аек карап, үз тарихын анык белгән, хәтерләүдән курыкма син, үткәнеңне онытма син. Татар исламы авылында Иске Косым чишмәсе ага. Минем дәвәне Мөхәммәдшина Роза Каюм кызы бу авылда яшәгән һәм чишмә турында күп хикәятләр ишеткән. Бу чишмәнең составында көмеш бар. Беркайчан да бозылмый, авыру кешеләрне дәвалый, салкын тидерми торган хикмәте дә бар. Шушы гимназияның 8-нче сыйныф укучысы Мәликә Гаязова бүгенге конференцияда 3 номинациядә чыгыш ясады. Фәйз Шәфигуллин безнең якташыбыз һәм аның әсәрләре бик кызык һәм мавыктыргыч. Мин аның әсәрләрне укып, аның турында сөйләргә булдым. Сөйләсәм үз телем, яшәсәм үз илем. Татарлык канымда, ул минем җанымда. Укучыларның чыгышларын Казан Федераль университеты галимнәре, аспирантлар, иҗтимагый оешма вәкилләре бәяләде. Чыгыш ясаучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.